Hayırlı erте, Toru efirde Tataristan yanılıkları stüdiyada Gülnaz İbrahimova bizning bugungi çıkarılışta. Qozonda ko'p funksiyali o'zakning yangi ofisi ochildi. O'zaro sog'lom programmasi bo'yicha kelajakka nindi burchlar qo'yiladi. To'qay ham Sarmon rayonlaridan reportaj. Tatariston yozuvchilari sayohatdan qaytdi. Qozonda ko'p funksiyali o'zakning yangi ofisi ochildi. Ул kunga 1000 ortiq klientni qabul eta oladi. Ofisni birinchi bo'lib Tatariston prezidenti qaradi. Rustam Minnixanov butun Rossiya xalq sonini oluvda qatnashdi. O'zak Covid kanikullari kunlarida da ishli. Barliq xizmatlarda ko'rsatiladi. Esigizga tushiramiz, davlat xizmatlari portalida da xalq sonini oluvda qatnashirga yoki hisobga olishning uyga keluvini kutarga mumkin. Xalq sonini oluvga kelganda Rustam Minnixanov jurnalistlarning so'rovlariga javob berib, butun Rossiya aksiyasында qatnashu har kimning гражданлык бурычын belgilab o'tdi. Rustam Minnixanov Tubagara klinik diagnostika o'zagida da bo'ldi. Ул Tubagara klinik diagnostika o'zagi ishi bilan tanishdi. Zamonaviy jihozlarni qaradi. Prezidentga patsientlarni kuzatuvning elektron sistemasini ko'rsatdilar. Ул barliq avrularni hisobda tutarga, kerak bo'lganda onlayn rejimida kerakli preparatlarni belgilarga mumkinlik beradi. Yil sayin o'zakda 125 mingdan ortiq patsient tekshirilib, davolov o'zi 5 mingdan ortiq operatsiya o'tkaziladi. O'zakning general direktori xabar etgancha, Денеде yangi metodikalar aktiv kiritiladi. Tinchlik pistesinde prezident sho'ng'i yarışları hem biatlon bo'yicha sport kompleksi tuzilishinin borishi bilan tanishdi. Prezidentga sho'ng'i prokat o'rinlarini biatlon uchun sport qurolini saqlov bilmasin, shulay uqturdan turib oti o'rnini ko'rsatdilar. Obyektni kelasi yilning yanvarida topshirishga planlashtiradilar. Ул Qozonda 2023-yilga butun dunyo qishki maxsus o'yinlarini o'tkazuvda qo'llanilirga tegish. Avullarda kommunikatsiyalarni oluşturu, yollar salu hem remontlау haykallarni, ziratlarni, şişmelerini söklendiru. Jirli ahamiyetke iya bulgan şuşu hem boşqa meselelerni hal iterge Respublika Uzara Salım programması yardam ete. Devlette xalqtan jıyılgan her som okşağa tağın 4 som üstep sallığına buluşa. Toqay hem Sarmon rayonlarında xalq jıyınları qoyşan uza, keleşekte Uzara Salım okşaсын nerselerge tutarga jıyınalar. Bular turunda kelesi reportajda. Avullarını nişik yaңартырға, яңа yollar, trotuarlar саларга, объектларны ремонтларга, республикадагы көп кенә программалардан тыш үзара салым акчасы да кайбер проблемаларны җайга салырга булыша. Монда да дәүләт ярдәме сизелерлек. Җыелган суммага тагын 4 тапкыр өстәп акча бирә. Bu җирләр Тукай районының кече Шинә авыл җирлегенә керә. Биредә республика программасының нәтиҗәлелеген күптән аңлаган актив кешеләр яши. Күмәк эш белән 4 урамга асфальт төшәлгән. Авыл җирлеге Татарстанда иң зурлардан 15 меңнән артык кеше исәпләнә. Бу Теләче районының барлык халкыннан да күбрәк. Олы Шинәдә дә кешеләр актив. 2019 елгы җыенда балалар мәйданчыгы төзергә булганнар. Быел җәйгә ул әзер инде. Тукай районының төньяк өлешендә эш авылны берләштергән Мусабай завод авыл җирлеге бар. Узган ел үзара салым буенча 360 мең сум акча җыелган, ә дәүләт бу суммага 1 миллион 400 мең сумнан артык акча өстәгән. Шушы эш авылда безнең пропискада булган 726 кеше яши. Узган 2020 елда без халық жиыны җыеп, җыенда депутатлар белән башта җыенга кадәр инде без бит хәл итәбез, нинди эшләр карарга һәм ничә сум акча җыярга. 500 сум акча җыярга дип карар кылып, сходта безнең халык мага ризалык бирде. Һәм без куелган эшләрне 360 мең 250 сум акчаны җыеп без банкка тапшырдык. Ул безгә 1 миллион 803 мең булып кире кайтты. Һәм без бу эшләргә инде менә әйткәнемчә Мусабай завод авылында зиярат кыймасын тоттык. Кызыл Байрак авылында бәләкәй безнең анда су башнясы бик бәләкәй иде. Ул өстә урамнарга су килмидер. Анда улырак водонапорный башня куйдык һәм Ташкишу авылында зияраттагы булган иске ауган агачларны алып, кисеп зияратны чистарттык. Һәм авылларда урам утларын ремонтладык.
2018 елдан башлап Тукай районы халкы үзара салым программасы буенча 60 миллион сумнан артык акча җыйган. Шәһәр яны һәм тиз үсүче муниципалитет өчен бу проект үзенчәлекле. Бүгенге көндә башкарган эшләрне санап чыгу өчен дә шактый вакыт кирәк булыр иде. 14 елдан 18 елга хәтле безнең 900 меңгә якын акча җыелган. 900 мең бөтенесе. Бу 14 елда, менә 18 елдан 21 ел включительно дип әйтик инде без. Кертсәк, безнең 60 миллионнан артык акча җыелган халык белән. Халык моның инде тәмен тотып алган дип әйтәсем килә. Шул вакытта авыл башлыклары да халыкка алып барып җиткерелгән. Һәм халык бу программа нигезендә эшләнгән объектларны күрә. Biz ул акчаны халыктан җыеп алгачтын җаваплырак та карыйбыз һәм анда эшләнгән эшләрнең сыйфаты булуын да сорыйбыз. Үзара салым программасында Тукай районы белән Зандаш, Сарман районында калышмый. Яңа юллар, багалар мәйданчыклары төзелгән, зиратлар, чишмәләр төзекләндерелгән, электр эшелтәрләре сузылган, иске коммуникацияләрне алыштырганнар. Район үзәгендә узган ел үзара салым акчасына кар керәү, Быздауклы юлларга реагентлар тарату, башка зур булмаган коммуналь эшләрне башкару өчен трактор сатып алганнар. Үзара салым программасында патриотик тематикада бар. Зур булмаган Яңа Саклау авылында былтыр Бөек Ватан сугышында һәлак булган авылдашларына һәйкәл куйганнар иде. Быел урта көч белән үз каһарманнары истәлегенә парк булдырырга җыеналар. Безнең җирлектә 300 сум күләмендә җыела. Үзара салым акчасы быелгысы елда да шулай дип ойлап торабыз, 300 сум булыр дип. Һәм инде бу суммаларга без җирлектә бик күп эшләр эшләдек. Барлык 4 авылда да һәйкәлләребезне төзедек. Бөек Ватан сугышына багышланган инде юлларны төзекләндердек, парклар төзедек. Ут, светильниклар алыштырабыз. Бик күп эшләрне эшләргә мөмкинлек тудыра бу үзара салым акчасы. Яңа төзекләндерелгән объектлар, багалар мәйданчыклары, күрше Карашай Саклау авылында, шулай ук башка җирлекләрдә дә һәйкәлләр салынган. Киләсе елда һәрбер ел сайын иң беренче мөһим безнең бурыч авылда су кергәнлектән менә асфальт юл бар, безнең су кергән бүгенге көндә иң әйбәте кирәклесе халыкка. Шуңа күрә местный дип әйтәләр инде тыкрактагы юлларга юл салу иң мөһиме халыкка юл булсын. Уты булсын, газы булсын, суы булсын, менә яшәр өчен. Бу көннәрдә Татарстанда халык җыеннары башланып китте. Үзара салым акчасының күләмен, аны нинди максатта куллану кирәклеген ачыклыйлар. Республика һәр җыелган сумга гадәттәгечә тагын 4 сум өстәп бирергә әзер. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ленар Хәбибуллин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Тукай һәм Сарман районнары. Программабызны дәвам итәбез. 1967 елда туган һәм оннан яшьрәк гражданнарда тупланма пенсия 2015 ел ахырына кадәр оның файдасына сайлау булган очракта формулашырга мөмкин. 1966 елда туган һәм оннан өлкәнрәк кешеләргә ул пенсия тупланмаларын дәүләт финанслау программасы буенча ирекле взнослар, шулай ук тупланма пенсиягә ана капиталы акчаларын юнәлдерү хисабына гына формулаша. Бу программага 2015 елга кадәр кирергә кирәк иде. Пенсия тупланмалары шулай ук 1950-1966 елларда туган иратларда, 1957-1966 елларда туган хатын-кызларда да бар. Алар файдасына 2002-2004 елларда тупланма пенсиягә иминет взнослары түләнгән, 2005 елдан әлеге түләүләр закондагы үзгәрешләргә бәйле рәвештә туктатылган. Татарстанның иң абруйлы басмаларының баш мөхәррирләре Башкортстанга сәфәр кылды. Шул уңайдан Татар информ мәгълүмат агентлыгында матбугат конференциясе оештырылды. Рөстәм Галиуллин китапханәләрдә 70-80 елларда килгән китаплар яңалары юк дип белдерсә, Вахит Имамов сәфәр вакытында аеруча Балташ, Борай, Тәтешле районнары халкы белән очрашу тәэсирле булды турында сөйләде. Шулай ук сәяхәт көндәлеге белән социаль шелтәрләр аша даими таныштырып барган Ләбиб Лерон журналистларга сәфәр оештырылуның төп максатын әйтте. Сакларыбызның берсе шәхесләребезне барлау. Безнең Башкортстан җирлегендә туган зур шәхесләр бик күп, бик хисап безнең шәхесләр. Һәм аларның бүгенге көндә алар турында музейлары бармы? Аларны искә алалармы? Менә шушыларны мәктәпләр, авыллары ни хәлдә? Татарстан дәүләт телеканалында яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда.
Үзбәкләрнең милли мәдәни автономиясе медицина хезмәткәрләренә күңелле сюрприз ясады. Нинди икәне хәбәрчеләребез репортажында. Әлмәт театры сәхнәләштергән «Койда минем илем» спектакле кемнәр язмышын сүрәтли? Ни өчен ул музыкаль энциклопедия? Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Хәзер игътибарыгызга Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы белән берлектә әзерләнгән мәдәни ярдәмче сәхифәсен тәкъдим итәбез. Без бу атнада республикабызның мәдәният оешмаларында узучы спектакльләр, күргәзмәләр, концертлар һәм премьералар турында сөйлибез. Халыклар күп, ил бер. Шундый шигар белән инде 6-нчы тапкыр зур этнографик диктант халыкара мәгърифәт акциясе уза. Акция 3 ноябрьдән алып 7 ноябрьгә кадәр miretno.ru сайтында онлайн форматта оештырыла. Акция традиция буенча халыклар бердәмлеге көненә багышлана. Диктантны Россия һәм чит ил гражданнары яза ала. Аны рус телендә, шулай ук 3 чит – инглиз, испан һәм кытай телләрендә дә язарга була. Биремнәр 3 ноябрьдә зур этнографик диктант рәсми сайтында басыла. Диктантка 45 минут вакыт бирелә. Аны язганнан соң җавапларны анализлап авторга нәтиҗәләр килә. Татарстан Республикасында төп диктант язу мәйданчыгы Татарстан халыклары дуслыгы йорты була. Офлайн формат Татарстанның 45 муниципаль районында һәм Казанда узар дип көтелә. Тулырак мәгълүмат miretno.ru сайтында. 3 ноябрьдә Казанда Александр Пушкин исемендәге мәдәни үзәктә онлайн форматта Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлап «Рукопожатие республик» дип аталган музыкаль шигъри фестиваль узачак. 6 ноябрьдә көндезге сәгать 11-дә һәм 1-дә Казан яшь тамашачылар театрында «Северное сияние» дип аталган премьера. Ул Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Спектакльнең режиссеры Лилия Әхмәтҗанова. Сезнең кайчанда булса төньяк балкышын күргәнегез бармы? Без урманга бер төркем балалар һәм укытучы белән килеп, Идел буе халыклары әкиятләре һәм легендалар буенча мавыктыргыч сәяхәт ясыйбыз. Сезне чын батырлык турында башкорт тарихы, су анасы турында чуаш пәрие, мариларның бөеклек каһарманы күк турында Утмурт риваятләре һәм айдагы татар әкияте көтә. Ата-бабаларыбызның зирәклеге балаларга үз куркуларын җиңәргә, төрле сынаулар узарга һәм мөгъҗизага шанырга ярдәм итәр. Кичке сәгать 8-дә ювелиры дигән тагын бер спектакль премьерасы була. Режиссеры Родион Букаев. Спектакль Кече Ватан мәдәнияте федераль проект кысаларында куелган. 4 һәм 7 ноябрьдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының зур залында кичке сәгать 6-да «Сәфәр» дип аталган спектакльнең премьерасы. Авторы Альберт Шакиров, режиссеры Рамил Гәрәев, сәнгать җитәкчесе Фәрит Бикшәнтәев. Яңа авторның театрга килүе бу зур шатлык та, димәк киләчәктә әле өмет бар, язалар театр әсәрләрне театрга китерәләр. Менә былтыргы сезонда мәсәлән Артур Шайдуллинның әсәре сәхнәгә менде. Быел инде менә тагын яңа автор, ул Альберт Шакиров. Әкият Татар дәүләт курчак театры сәхнәсендә ноябрьнең 4-сеннән 7-сенә кадәр Аркадий Гайдар исемендәге Кузбасс курчак театры гастрольләре уза. 4 ноябрь көнне «Заколдованный лес» спектакле, 5 ноябрьдә «По щучьему велению» спектакле, 7 ноябрь көнне «Золотой цыпленок» спектакле. 6 ноябрьдә Әлмәт Татар дәүләт драма театрында «Җил артыннан йөгрүче» дип аталган роман буенча сәхнәләштерелгән «Җил артыннан» спектакле күрсәтелә. 2 әфган малайының язмышы җимерелү алдында торган ил мисалында тасвирлана. Спектакль Кече Ватан мәдәнияте проекты буенча гамәлгә ашырылды.
Күргәзмәләр турында. 3 ноябрьдә Заманча сәнгать галереясендә Алман фотографы Артур Бауэрның Казан февральдә дигән күргәзмәсе ачыла. Артур Бауэр шәһәребезнең күп көнле көндәлеген теркәп Казанда озак вакытлы фото күзәтү үткәрде. Беренче тапкыр ул монда 2018 елның февралендә килгән һәм бер ай буе торган. Казанның кышкы тормышына тирәнрәк чуму өчен ул янә 2020 елның февралендә әйләнеп кайта. 2 ел эчендә шәһәрдә булган үзгәрешләр динамикасын аңлап, Казан урамнарында көн сайын фотога төшерә. Галереяга килүчеләр нәкъ менә шушы фоторәсемнәрне күрәчәк дә инде. 1 ноябрьдә Татарстан Милли музеенда Евразия халыкларының бизәк традицияләре һәм сәнгате дип аталган күргәзмә ачыла. Россия этнография музее экспонатлары тәкъдим ителә. Күргәзмә Россия мәдәният министрлыгы ярдәме белән мәдәният илкүләм проекты кысаларында үткәрелә. Тулырак мәгълүмат музейның сайтында. 2 ноябрьдә билгесез Берлин 1945 елның майы дип аталган күргәзмә ачыла. 45 елның язында Совет армиясе белән бергә Берлинга фронт операторлары һәм фотографлары керә. Алар сугыш афәтен узган, җиңү хроникасын теркәгән. Күргәзмәгә 1 декабрьгә кадәр билетлар буенча кереп була. Бүгенгә менә шулар. Мәдәниятле халык, бай халык, мәдәният, сәнгать казанышларын, гореф-гадәтләр, йолаларны яхшырак белим дисәгез, театр, концерт, күргәзмә залларына рәхим итегез. Дәһшәтле сугыш еллары тарихта калды. Ул тарих легионерларын да үз эченә ала. Легионерлар тарихы өлешчә галим Искәндәр Гыйләҗевнең докторлык диссертациясендә, Зөлфәт Хакимның легионер романында чагыла. Идел Урал легионына багышланган катлаулы чорны Әлмәт театры "Кайда минем илем" спектакле аша тәкъдим итте. Мин туган илдән еракта. Идел Урал легионы вәкиле Гарәф Фәхретдинов истәлекләре буенча сәхнәләштерелгән "Кайда минем илем" спектакле фашист әсирлегендә, соңрак легионда, сугыштан соң совет лагерьларында җәфа чиккән ачы язмышлы каһарманнар турында. Пародияга әйләнмәсен бу әйбер дигән әйбер безне куркытты. Шулай булгач без һәрбер әйбер ул ничек дип җыелма образ дип әйтгәндә. Монда ул Җәлил, монда ул Гарәф Фәхретдинов әйме, Илия Исә Дима Алишты бирде үзенә әйме, монда ул Гайнан Кормаш. Мәгълүм булганча 1944 елның 25 августында Плетсензия төрмәсендә мәгърур татарлар Муса Җәлил, Гайнан Кормаш һәм аларның көрәштәшләре җәзалана. Уен барышында тамашачы аларны да таный, әмма тулаем алганда легионерларның бер өлеше булган культ взвод һәм капелла артистлары тарихын чагылдыра. Татарның озын көйләреннән тыш спектакльдә итальян, поляк, француз җырлары да яңгырый. Капеллада һәр артистның үз урыны кемдер җырлый, икенчеләре мандолина, гармун, скрипкада уйный. Үзбәкстаннан яшь укытучы Гарәп Фәхретдинов спектакльдә Дим Алиш буларак уйный, әйдәп баручы солистларның берсе була. Муса һәм Гайнан иҗат иткән пьесаларда төп рольләрне ул башкара. Нәкъ шул легионерлар Әлмәт театры артистлары аша җанланды. Бу спектакль чыгу турында ишеткәч, мин аның материалы белән танышып, уздым дөрестән дә үзәккә шул хәтле үтеп керде ул минем. Караганда икеләтә. Менә күз яшьләрем белән карый. Караган идем мин хәтерлим. Ни өчен дигәндә, чөнки беренче чиратта темасы. Һәм шуннан да менә кеше язмышлары, нинди генә язмышлар юк икән дип уйлыйсың. Җырлау белән елау юкка гына аваздаш түгелдер ул халкыбыз телендә. Спектакльгә кушылып җырларлык та, еларлык та. Кыскасы, Тантана театр премиясенең иң яхшы актер ансамбле номинациясенә лаек булырлык итеп башкара Әлмәт артистлары. Ә бит бу тарихи документаль әсәр сугыштагы солдат кебек хәбәрсез югалган булырга да бик мөмкин иде. Казан редакцияләренең берсендә чүплеккә атылган җирдән Марсель Галиев табып бастырып чыгара. Ә белгәнебезчә, Марсель аганың зәвыгы һәм иҗаты халык исеме бирелеп исбатланган. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Программабызны матбугат күзәтүе белән дәвам иттерәбез. Аның белән сезне Миңназыйм Сәфәров таныштыра. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать. Татар матбугаты дөнья хәлләрен безгә ничек итеп җиткерә? Бүген дә шул сорауга җавап биреп карыйк. Россия президенты 30 октябрьдән алып 7 ноябрьгә кадәр эшләми торган атна елан иткән иде. Эшләми торган икән, димәк, ял итә торган дип кабул итәргә өйрәнгән безнең ил халкы. Озак та үтми шунысы мәгълүм булды.
Шығарға рұқсат етілген шет иллерге юлламаларны тиз арада алып бітіргеннер. Бейлерінде қымметсініп тұрмағандар. Бұл хәлләргә ғажапсынған Шахри Казан газетасы бірінші битіне сос берген. Бейрам итер шақ түгіл. Бейрам рухын сүрілдіру үшіндір енді газета тірі келеш қабірге түшіп ятушылар турында тулы бір бет язма бастырған. Қатырлайсыздар, бір блогер ханым түн ортасында бір сағат қабірде ятқан кішілер арасында зур бүләк ойнатабыз деп шундай ук зур тауыш шығарған еді. Өлім келгеннің кетіп тұрмышы ғана қабірде 2 кіші ятып шыққан екен енді. Тағын ikisi моңа әзірдей. Шүкір, ақыл айықлығын юғалтып бітірмегенбіз екен әлі. Сіз оңайынан шунысын әйтірге керектір. Әліге блогер ханымға қарата прокуратура тикшеруші башлаган. Өлімні ойынға өлдірілге телеген кіші үшін прокуратура нәрсе енді ол. Пандемия шырында көп кенә компанияларның хәле мөшкілленсә дә, машина сатушы салоннар, киресенчә шіріп байганнар һәм әле алга табада рәхәтле яшәүләрен дәвам итәргә кебек дип яза Татарстан яшьләр газетасы. Кайбер мәгълүматларга ышансаң, илнең 50 ире автосалоны быелның беренче яртысында гына да 1 триллион 200 миллион сумлык машина саткан. Бу былтырның шул чорыннан 2,5 тапкырга күбрәк. Баксаң, башта коронавирус дип аптырашта калган халык кишер чыгындырга бия үскәнне күреп, машина алып калырга дип автосалонга йөгергән икән. Кыскасы, аңламассың бу дөньяны. Шул ук Татарстан яшьләрендә бик абруйлы укытучы, академик, педагогия фәннәре доктор, профессор, Россиянең халык мәгариф отличнигы Җәүдәт Хөсәенов бик аңлаешлы итеп мылтыксыз мәктәп нинди була дигән сорауга аңлатма биргән. Абруйлы шәхеснең сүзләренә хакимият чиновникларда колак салса иде дип телик. Үткән атнада Татарстан Дәүләт Советының Россия Дәүләт Думасының төбәк җитәкчеләрен президент дип атаудан тыя торган законын кире кагуы илдә шулай ук шау-шу чыгарган иде. Бу Россия президенты Владимир Путинның ап-ачык итеп: "Мы с уважением относимся к любому выбору народа Татарстана, поэтому вы сами там решайте", ладно дигән сүзләреннән соң. Әлеге проблемага ачыклыкны Ватан Татарстан газетасында Дәүләт Советы депутаты, Татарстанның халык шагыйры Каил Зайдулла керткән. Тәфсилле җавап Татарстан халкының рухына тулысынча туры килә дип уйларга кирәк. Ватан Татарстан газетасындагы тагын бер бик кызыклы язма "Космоста да яшәрбез әле" дип исемләнгән. Бу көтелмәгән фикерне Казанга зур планнар белән АКШтан кайткан космик ракеталар төзүче милләттәшебез Надир Бахавиев әйткән. Фәнни мәкаләләрен татарча язучы бу милләтпәрвәр шәхесебезнең кем икәнлеген тәгаенләү өчен аның Мәсхүдә ханым Шәмсетдинованың ул икәнлеген әйтүдә җитәдер. Әйе, татарга гел үлем турында гына түгел, алда торган зур киләчәк турында уйларга ярыйдыр дигән фикер белән бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Кызыл зона табибларына хөрмәт йөзеннән бүләк. Үзбәкләрнең милли мәдәни автономиясе медицина хезмәткәрләренә күңелле сюрприз ясады. Милли рецептлар буенча пешерелгән пылау белән сыйладылар. Мәҗлестән әзерләнгән тәмле репортажны сезгә дә тәкъдим итәбез. Это специальный приправа, тоже с Узбекистана, для плова вот это. Зыра, нут тәмләткечләре сәп тагын 20 минут кайнатканнан соң, телне йотарлык хуш исле тәмле пылау пешеп тә чыкты. Үзбәкләр автономиясе активистлары милли ризыкны үзләренең рецепты буенча әзерли. Барлык таләпләрне дә төгәл үтиләр. Кызыл зонада кешеләр сәламәтлеге хакына тәүлек буена алны-ялны белми эшләгән табибларны чын күңелдән сыйларга булганнар. Хотим вот немножко и поблагодарить. Олы җанлы табибларга шулай итеп рәхмәтебезне җиткерергә ниятләдек. Кызыл зонада эшләүчеләргә бик авыр, тәмле пылау белән сыйлап, күңелләрен күреп, биразга булса да рухи ялда бүләк итәрбез дидек. Оста пылауны ачык учакта шуын Казанда пешерде. Студентлар да булышты. Кайнар пылауны савытларга бүлделәр. Инфекция хастаханәсенә керттеләр. Один из примеров, то, что наша диаспора... Татарстанда яшәүче төрле диаспора вәкилләре мондый чараларны актив оештыра. Яз көнендә шундый акцияләр узды. Коммерцияле булмаган оешмалар республиканың күп кенә шәһәрләрендә, Әлмәттә, Бөгелмәдә, Чаллыда, Түбән Камада хәйрия чараларында катнаштылар. Шулай ук авыр минутларда табибларга ярдәм иттеләр. Как мы думали, эта напасть пришла не... Без ковид афәтеннән тиз котылырбыз дип уйлаган идек. Тик йыгыш чигенми. Көн сайын кызыл зонада алгы сафта эшләүчеләргә рәхмәтне төрле формада җиткерәбез. Табибларга да бик кыен. Алар гел авыр постта эшләүләрен дәвам итәләр. Йыгышлы авырулар хастаханәсенә барлыгы 500-дән артык порция пылау тапшырдылар. Үзбәкләрнең милли мәдәни автономиясе табибларга киләчәктә дә булышуын дәвам итәргә ниятли. Фанис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Илдар Галәүддинов, Татарстан яңалыклары.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка сатырга онытмагыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә без бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.